Зариф. Зариф. Исәнме, Зариф? Фин солдаты монда ничек килеп чыккан дип аптырама, Зариф. Мин хәзер кая телим, шунда йөрим. Нәрсә булды? Алай нык кайгырма, Зариф. Күз чыгып баш бетмәгән бит. Тагын нәрсә булды? Телсез калдыңмыни, Зариф? Борчылма, үтә. Бу дөньяда барысы да үтә, Зариф. Һәр нәрсәнең азагы, чиге бар. Ул документларның кемгә кирәге бар хәзер, Зариф? Эй, телсез күке. Телсез күке. Хәтерлисеңме, Зариф, теге вакытта мине яклаганда, ул телсез күке бит дигән идең, ә? Эх, Зариф, Зариф. Һаман да җан газабын асрыйсың икән син. Әле киткән адәм берәрсен хәтерләтмиме сиңа, Зариф? Юньле кешегә охшамаган ул, йөртмәс син аны монда. Мин киттем, Зариф. Озак чирләмә. Алло? Да? Алло, это квартира Харисовых, да? Да. Здравствуйте. Здравствуйте. Позовите, пожалуйста, к телефону Нурсинею. Да, я слушаю. Здравствуйте. Вас беспокоит из бюро знакомств. Вы знаете, нам постоянно звонит некий гражданин. Гадельджанов Рахимджан Салимджанович просит нас познакомить его с вами. Вы ж, пожалуйста, не отказывайте. Хороший он парень, умеет любить, что очень важно. Единственный недостаток – постоянно поет противным голосом какие-то татарские песни. Вас устраивает такой парень? Нет. Почему, мадемуазель? Потому что. Таныдыңмы? Узнала Нурсина? Да. Здравствуй, Нурсиночка. Здравствуйте. Вы всегда такой? Какой? Такой жизнерадостный. А вы всегда такая серьезная? А почему вы все по телефону соловьем заливаетесь, а на свидание не приглашаете? А ты? Пришла бы? Смотря как пригласили бы, я бы подумала. Я приглашаю вас, Нурсиночка. Если я приду на свидание, что мы будем делать? Я скажу здравствуй, Нурсиночка. А потом? Я соскучился, скажу. А потом? Потом я достану тебе звездочку А с неба. потом? Смотря какая ты настырная. А сама бы что сделала? Ну бит аны Саҗидәгә исбатлап булмый бугай инде. Әйдә без Зәйнәпне тиле итеп исбатлыйбыз. Әйдә, акыллы кешене тиле исбатлап. Бу бит аны акыллы түгел икәнен исбатлап тора. Әйдә. Безнең дус малайлар. Әйдә шуңа исбатлап торам, ә? Эй, бала. Зәйнәп тилеме? Да, син дә бир, бир, бир. Мал эшләп алам, эшләп, эшләп. Бар, бар, бар. Малай. Авырмы сантехниклар белән эшләү? Ай, малай, авыр. Ну, алар миннән куркалар, малай. Мин бит аларны әйттем я, Рәшит, Рәшит әфәнде, зинһар өчен сез менә шәйхине рәнҗетә күрмәгез, яме. Кызганам мин аны. Соң, күз алдан китереп кара, бу бит КХТИ бетергән кеше, унитазлар ремонтлый. Борчылма мин аны. Малай, мин аңа фатир бирәм озакламый. Фатир бирәм. Шәйхи! Шәйхи! Фатир бирәм мин сиңа, Алла бирсә! Фатирлы буласың, шәйхи! Ой, зинһар өчен киләчәктә дә рәнҗетмә аны, ярыймы? Кызганасың. Кызганам. Кызганам. Ә мине? Мине кем кызган? Рәшит, Рәшит әфәнде. Исәнме, Булат абый? Мәйсәрә җаный. Исәнме, Мәйсәрә? Булат бәгърем. Озакка кайттыңмы? Карап карыйк, ничек кунак итәрсең бит әле. Я, Мәйсәрә, үзеңдә нинди хәлләр бар? Булат бәгърем. Әү. Илдә кал. Син җылыйсың? Бу ни хәл? Юк. Болай гына. Шатланганга куану гына. Булат бәгърем. Белсәң иде. Шул кадәрле сагындым. Шул кадәрле сагындым. Ике ел бит. Хатларыңны кат-кат укып, төннәр буе елап үткәрә идем. Булат бәгърем, безгә монда озак калырга ярамый. Бар син су буена төш. Бераздан мин дә төшәрмен. Әйдә хәзер үк төшәбез, әйдә. Юк, юк, хәзер ярамый. Әйтәм лә, хәзер ястүдән кайтырлар. Җиһанша абзый белән Ишан хәзрәткә самавыр яңартасың бар. Ул ишаныгыз әле һаман да Сабантуй саен соранып йөримени? Кая куймакчы байлыгын? Шахта базына төшереп иманын яңартасы идек шул карт аюның. Үзеңнең хан буласы килми икән, мине хан кыл. Чыңгыз балаларыңны хан булырга димәгән. Дала сине бөркет кебек үткен күзле иткән бусы яхшы. Әмма хан сарае дала хан каясы тәхте кыя тау түгел. Ни өчен әле син? Дала бөркете. Тирес иеме кадәр дә бәһасе тормаган менә шушы Чыңгызлар тәхтенә кузды. Син мине тыңламыйсың. Гаскәр башына төштең дип кайгырасың. Юк. Мин үзем турында уйламыйм, улым. Мин үземне һәрвакыт саклый алам. Мин менә шушы урга куып кертелгән халкымны, менә шушы урдан чыгу юлын күрсәтә алмыйм. Атам, тыңла мине, атам. Бөтен дөнья сине олы батыры дип саный. Боер гына, барысы да бер булып, комсыз чыңгызларны себереп ташлаячак. Атларына чыкты тимердән киенгән 200 меңле Туктамыш гаскәре ишләре. Юк, аңа каршы торырлык көч юк. Бар атам, халык бар. Халык! Нәрсә? Халыкны кырдырыргамы? Да, җәмәгать, да. Рәвешен китереп, җиренә җиткереп тозласаң, кыяр да бик тансык аш була ала. Ой, Сәләхетдин тозлаган кыярны татып карасагыз сез. О, дөнья бәһасенә торырлык итә бит ул тавык җимен. Ул исеме, ул төсеме, ой! Менә елның кайсы вакытында табынга куйсаң да, менә хәзер түтәлдән өзгән сыман кештердәп кенә тора аның тозлаган кыяры. Беркайчан да уртасы куышланмас, җебемәс. Болай да тәмләп ашарга була, теләсәң, салатка, теләсәң, рассольниккасы кайда да йөзгә кызыллык китерәчәк түгел. Ашыйлар икән, кирәк бит инде, шулай бит кирәк булгач, кемдер үстергән тиеш бит инде аны. Ай, кыяр Сәләхетдиннәр йортында патша, кыяр культ. Әгәр дә Язкилде адәмнәре борынгы графлар кебек үз гербларын булдырса, Сәләхетдиннәрнең герб уртасында кытыршы яфраклы яшел кыяр чәчрәп торыр иде. Да, җәмәгать! Да, милләттәшләрем! Татарлар да яшелчәнең тәмен белә башладылар бит әле. Кадерле җәмәгать! Ике-өч буын узу белән безнең халыкта кәкре аяклы, кыска ботлар бетеп, озын аяклы, озын торыклы адәмнәр килеп чыгар, җәмәгать, товарищлар! Ура! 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 Һәм кыяр турында җыр. Ылыс суның суы йомшак. Ылыс суның суы йомшак. Көн дә сибәм түтәлгә. Кыяр чәчми узган гомер. Әрәмнәргә үткәнләр. Кетер-кетер килеп тора. Ай тәмле тозлы кыяр. Сәлах тозлаган кыярны кем генә ашап туяр.